Эфирда хабарлар программасы. Исәнмесез, студияда Оделия Бурханова. Шығарылышны қойғылы хабардан башлыйбыз. Зейлелер бүгін Бейік Ватан соғышы ветераны Валентина Лыкованы соңғы юлға азатты. Мәрхүмнің балаларының, яқындарының ауыр қойғысын ортақлашабыз. Зей зор юғалту кешірі 24 июльде Бейік Ватан соғышы ветераны Валентина Лыкова вафат болды. Әлі 11 июльде гіне мұхтарым зат 101 ешін белгілі бітті. Валентина Лукьяновна 2-ші дәрәже Ватан соғышы ордені есі. Бүтін Украинаны, Беларусияны ұзып Польшаға барып жейті. Өзек әғаннан 2-ші Беларусия фронты составында Курск соғышында қатнаша. Ветеранның балаларының, яқындарының ауыр қойғысын ортақлашабыз. Татарстан шәһәрләре һәм районнары буйлап бердәм Россия берләштерә дип исемләнгән автобус марафоны хәрәкәт итә. Ул республиканың 30 шәһәрендә булачак. Эстафетаны кичә Зей районы кабул итте. Энергетик мәдәният сараенда депутатлыкка кандидатлар белән очрашу узды. Машков Леонид Яковлевич, Рустам Нургалевич приезжал на 100-летие поздравлять. Юбилей в прошлом году был. Зей районы һәм Татарстанның казанышлары әлеге фото күргәзмәдә чагыла. Район башлыгы кунакларны Зейнең уңышлары, башкарган эшләре белән таныштыра. Бердәм Россия берләштерә дип исемләнгән автобус марафоны Зейгә килеп җитте. Халык белән очрашуга Татарстан Республикасы Дәүләт Советының 7-нче чакырылышына депутатлыкка кандидатлар һәм район җитәкчелеге килде. Алар Россия герое Расим Баксиков, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты, Бердәм Россия партиясының Казан бүлеге сәркатибе урынбасары Ольга Воронова, СМП нефтегаз акционерлык җәмгыяте генераль директоры Рияз Камаров һәм район башлыгы Разиф Кәримов. Очрашуны Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Илшат Әминов алып барды. Сөйләшү барышында халыкның яшәү шартларын тагын да яхшырту мәсьәләләре, махсус хәрби операциядәгеләргә, аларның гаиләләренә ярдәм турында фикерләштеләр. Татарстанда Рөстәм Миңнеханов җитәкчелегендә бүгенге көндә илкүләм проектлар нигезендә 49 республика программасы гамәлдә. Бу барлык тармакларга да кагыла. Без алдагы 5 еллыкта аларның берсендә югалтмыйча эшләргә тиешбез. Тик иң элек халыкның фикрен ишетү мөһим ди Бердәм Россия партиясының Казан бүлеге сәркатибе урынбасары Ольга Воронова. Но когда общаешься вживую с населением и решаешь потом, помогаешь решать их проблемы, это ты получаешь соратников, ты получаешь тех людей, которым ты сделала добро. Это очень важно. 2023 елда республика рәисе ярдәме белән шәһәрдә Дулкын бассейны төзелде. Ринат Фәрдиев исемдәге татар гимназиясе капиталь төзекләндерелде. Берничә мәктәп ашханалары ремонтланды. Хәзер безнең алда Зей районын заманчалаштыру бурычы тора ди район башлыгы. Город Заинск был, есть и будет городом энергетиков. И, конечно, самая главная наша мечта, наш проект – это реконструкция, обновление нашей Заинской ГРЭС. Поэтому над этим мы работаем. С одной программы не получилось, сейчас работаем над другой. Очень хороший проект, я уже население информировал. Кандидатлар тарафыннан халык фикерләре тыңланды, сойлау алды программалары тәкъдим ителде. Алдагы 5 елга мөһим юнәлешләр билгеләнде. Халык белән очрашуларның теләк тәкъдимнәрен ишетүнең һәр кандидат өчен мөһим булуын ассызыкладылар. Развитие новых дорог – это создание новых рабочих мест, создание прерогатив для предпринимательства, новая логистика. Все это развивает так или иначе экономику района и республики в целом. Очрашуда Россия герое Расим Баксиков та бар иде. Үз чыгышында ул Зейдә яшь буынны ватанпәрвәрлек рухында тәрбияләүләренә рәхмәт белдерде. Все зависит от выбора избирателей. То какое направление развития мы выберем, все зависит от избирателей. Поскольку у нас демократическое государство, светское, поэтому каждый должен взвесить трезво, куда именно, в какую сторону шагнуть. Халык белән очрашуда юлларны яңарту, социаль объектлар төзелеше, сәламәтлек сагына кагылышлы мәсьәләләр хакында сөйләштеләр. Исегезгә төшерәбез, агымдагы елның 8 сентябрендә бердәм тавыш бирү көне. Татарстанда бу көнне Республика Дәүләт Советының 7-нче чакырылышы өчен депутатлар сайланачак. Оделия Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Халык белән очрашуга кадәр Россия герое Расим Баксиков Зейнең Ялты Зей, Факел һәм Йолдызлык шәһәр яны лагерьлары эше белән танышты. Герой яшь буын белән очрашты, малайлар кызлар белән аралашты. Созвездие Йолдызлык лагерында узган очрашудан булыр киләсе сюжетыбыз.
Россия геройы Расим Баксиков созвездие йылдызлык лагерында. Бу очрашу мугайын балаларның озакка исләрендә калыр. Расим Баксиков легендар Алёша танкы командиры махсус хәрби операция зонасында үз танк экипажы белән дошманның 2 танкын 8 хәрби машинасын юк итә. Әлеге батырлыгы өчен аңа югары дәүләт бүләге Россия герое исеме бирелә. Бүген ул илебез горурлыгы. Наша задача в том, чтобы подвинуть русло мышления, то есть ребенка в нужную сторону, чтобы это русло текло. Почему? Потому что, они же наше будущее, нам им в будущем передавать страну, и причем в самом широком этом смысле. И они должны понимать, что от них в будущем зависит. Расим Баксиков иҗтимагый эшчәнлек белән дә шөгыльләнә, яшьләр белән очрашуларны ул даими үткәрә. Россия герое моны үзенең бурычы дип саный, яшьләрне тәрбияләргә кирәк ди ул. Ул үзенең балачагы мәктәп еллары һәм СВОга барырга карар кабул итүе турында сөйләде. Малайлар, кызлар үзләрен кызыксындырган сорауларын бирделәр. Лагерда ял итүче Дмитрий Иванов Россия герое белән танышуына шат булуын әйтте. Он является очень хорошим примером для молодежи России. Не каждый в нашей стране способен воевать, не каждого хватит мужественности, смелости. За это ему огромное спасибо, то, что он ради будущего своей страны готов на многое. Россия герое Зейнең тагын факел һәм ялтызай лагерьларында ял итүчеләр белән дә очрашты. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Махсус хәрби операциядәге егетләргә ярдәм йөзеннән Зейнең берничә кибетендә игелек кәрзиннәре урнаштырылды. Битараф булмаган һәркем хәрбиләргә дип азык-төлек кирәк-яраклар калдыра ала. Бу эшне Җылы Зей хәйрия фонды вәкилләре оештыра. Зейнең берничә кибетендә хәзер игелек кәрзиннәре эшли. Теләге булган һәркем хәрбиләр өчен аларда иң кирәкле әйберләр калдыра ала. Бу озак саклана торган азык-төлек, консервлар, юеш салфетка, шырпы һәм башкалар. Бу эшне Җылы Зей хәйрия фонды вәкилләре оештырды. Первое время ставили находки в магазине. Сбор. Как раз тогда и было очень востребованы продуктовые наборы. Там вообще очень люди хорошо помогали, вообще здорово. Затем мы все равно установили корзину не так давно. Игелек кәрзиннәре Зейнең Ялшыгыл, Рафиков, Нариман, Шоссе, Октябрь урамнарында урнашкан кибетләрендә бар. Халыкның битараф булмауларын, бик теләп кирәк ярагын калдыруларын әйтә сатучылар. Корзина добра в нашем магазине стоит уже около года. Люди с удовольствием приобретают товары первой необходимости нашим бойцам. Это макароны, крупы, воды, спички, личные вещи какие-то необходимые. Люди к этому относятся положительно очень. Спасибо им большое за это. Кәрзиннәрдә тупланган кирәк-яраклар егетләргә генә түгел, Луганск өлкәсендәге балалар йортына да тапшырыла ди бу эшне оештыручылар. Хәрбиләргә акчалата ярдәм итәргә теләүчеләр өчен кәрзиннәр янына QR-кодлар да урнаштырылган. Аның аша билгеле хисап счетына махсус хәрби операциядәге егетләргә гуманитар ярдәм өчен акча күчерергә мөмкин. Адилә Борханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Яңа уку елы башланырга 1 ай вакыт калып бара. Зейнең кайбер мәктәпләре укучыларны яңарышлар белән каршы алачак. Районның берничә мәктәбендә ремонт эшләре бара. Коррекцион мәктәпнең хезмәт дәресләре узачак остаханәсендә барган капиталь ремонт эшләре белән без дә танышып кайттык. Это у нас будет штукатурно-малярная мастерская, так как у нас основной предмет это трудовое обучение, профильный труд. Зейнең коррекцион мәктәп укучыларының хезмәт дәресләре хәзер яңа урында үтәчәк. Мәктәп остаханәсендә республика программасы буенча капиталь ремонт бара. Моңа кадәр буш торган ташландык бинаны җитәкчелек белән яңартырга дигән карарга киләләр. Это фасад, утепление, кровля, отмостки. В штукатурно-малярной мастерской у нас будет реализовываться профильный труд, где и девочки, и мальчики будут ходить на занятия, учиться. Моңа кадәр балаларны тегү һәм агач белән эшләргә өйрәткәннәр. Хәзер исә штукатур буяу юнәлеше буенча белемнәрен арттырачаклар. Төгәлрәк әйткәндә, обой ябыштыру, стеналарны буяу, плита салу кебек һөнәрләрне үзләштерәчәкләр. Мондый юнәлеш нәкъ менә коррекцион мәктәпләр өчен каралган. Шунда ук дәресләр үтә торган кабинет булдырылган, аннары белемнәрен күрше бүлмәдә практикада ныгытачаклар. Биредә мәктәп автобусы торачак гаражны да яңарталар. Көн сайын 30-дан артык баланы авыл җирлекләреннән укырга йөртәләр. У нас имеется свой школьный автобус, который осуществляет в день 204 километра. Мы
более 30 детей перевозим. 2 рейса утром, 2 вечером. Капиталь ремонт үшін республика бюджетынан 15 миллионға якын акча бөлеп берилген. Ішкі эшләр тәмамлану алдында яңа уку елында мектеп укучыларны яңарышлар белән каршы алачак. Адилия Бурханова, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре. Шуның белән җомгага әзерләнгән хәбәрләр чыгарылышы тәмам. Мин сезнең белән сау булашам. Елларыгыз файдалы һәм имин үтсен.